Aliye, biz senin bilen doğru efirge çıktık bu bay. Eyye, biz turudan turu efirde. İsen misiniz, hürmetli tamaşaçılar, bizni korauşılar, hem tınlauşılar. Ne kuşulada boşladılar. Min turu efirge çıkkanım yok, Aliye, senin tecrüben vardır indi. Ögül, turu efirge çıkkanım yok diye öndürüz tügül indi. Biz indi turudan turu efirde işleyibiz. Hem bu indi bizden yanalıklar redakciyasının büyük zor, büyük zor şimdi plusı deyip etsek bula. Bu bizden indi kışlı yoklarının birisi. Hem indi siz bizden kub güne sujetlarımızına turudan turu efirden korap da barasız. Indi sosyal şilterlerge kirgende koy vaqıt ama hümmen vaqıt gına jeti bitmey. Hem iyileşirge kerek. İyileşirge kerek. Şuma kure indi bizden işin bulay тирип рахатланып өзебезнең тамашачыларыбыз белән сөйләшеп утыру ул бәйрәм генә шулай бит. Әйе, менә безгә кул чаба башладылар. Сезгә дә исәнмисез, исәнмисез. Әйе, менә хәзер инде без дә әкренләп карарбыз сезнең сорауларыгызны. Һәм инде әңгәмәне башлар алдыннан тагын шундый әйтеп китик, әйе бит. Сез инде бүген безгә сорауларыгызны да бирәсез һәм иң кызыклы сорау бирүчегә безнең әле бүләгебез дә әзер шулай бит, әгәр. Әйе. Система администраторлары әйтүенчә, ул шундый ТНВ каналы белән бәйле бүләк булачак һәм бик истәлекле булачак. Шуңа күрә катнашыгыз. Сорау бирегез, без җавап бирергә тырышырбыз. Мин сорауларны шундый әйтеп китим, эфир ахырында инде без ул җиңүчене билгеләрбез һәм сез нәкъ менә бу аккаунтка язып җибәрсез үзегезнең исемегезне һәм инде телефоныгызны сезнең белән инде элемтәгә чыгарлар. Әйдә, әгәр укый башлык. Әйдәгез. Менә монда инде кушылучылар байтак. Aha, isenmisiz, isenmisiz. İsenleşe biz. Aha, isenleşe biz, isenmisiz. Mine bizge bunda utlar da koyganlar egil. Hey. Utlar, eyye. Bu indi şimdi motor komplimenti onlar indi bizim. Kabul edemiz, eyye. Rahmet bir zor. Eyye. Bunda ne gidir onlaşılma. Eyye, onlaşılmadan sizler isenmisiz, isenmisiz. Eyye, selametti. Motor girekler de jibergenler bizge, eyye mi? Сәлем, дип язган Рататуй дигән. Рәхмәт, зур матрулар. Матрулар. Бу безнең инде коллегабыз әйе, бу бүгенге көндә инде веб-юстрып, декрет ялында без инде аңлат. Күп-күп сәламнәребезне. Без 112 программасында эшлибез. Хәерле кичләр, сәлем матур кызлар, исәнмесез? Бик зур рәхмәт, матур җылы сүзләрегезгә. Менә Айгөл, беренче сорау, ничек яңа ел кәефләре? Әйдәле, әйтеп китәле. Яңа ел кәефләре дөресен генә әйткәндә, менә әле генә барлыкка килә башлады. Безнең шәһәребезне матур иттереп бизәгәч, һәм инде безнең тапшыруларыбызда шундый яңа ел сюжетлары, репортажлары әзерли башлагач, аларны сез дә тиздән күрә алырсыз. Карамый калмагыз. Менә шушыннан туа минем яңа ел кәефе. Әйе. Менә минем яңа ел кәефе ул дөрестән дә менә без бит инде кич белән дә чыгабыз төрле-төрле сюжетларга. Һәм инде Казан урамнарын урагында машинадан карап барасың, анда инде шыршыларын да бизәгән төрле-төрле утлар белән инде агачларга да шундый матур анимациялар куйганнар. Һәм инде аңлыйсың, тиздән яңа ел җитә дип инде ниндидер яңа өметләр белән яши башлыйсың. Менә монда бик кызык, бик кызык. Менә язып җибәргәннәр: "Блондинка, чык миңа кияүгә" дип. Айгөл, бу инде сиңа әлбәттә. Мин кияүгә чыгып өлгердем, вафу итәрсез. Менә Алиягә бәлки тәкъдимнәр булыр. Бүген туры эфир вакытында мен калса, бу тәкъдимне без карарбыз. Ага, менә монда язып җибәргәннәр: "Сәлем, матур шидер хатыннарга" дигәннәр. Кышаклап бер идем сезне. Ай, рәхмәт бик зур. Шундый матур җылы сүзләрегезгә. Алия матуркай, Айгөл матуркай. Эй, бик зур рәхмәт. Бу инде безнең даими караучыбыз, Ренат исемле егет, ул безне даими карап бара. Бик зур рәхмәт. Менә монда шулар булу үзенә күрә бер бәхет ул. Әйе, шулай без аларны туры эфир вакытында да күрәбез. Айгөл, менә монда синең тормышыңны инде күреп, белгәннәре, әйе, менә ул кияүдә дип язып җибәргәннәр. Димәк, өлгердем. Әйе, Аллага шөкер, шундый матур безнең вакыйга булды быел, безнең Айгөл кияүгә чыкты. Шуны инде Инстаграм битләрендә күргәнсездер. Сәлем, кызлар. Исәнмесез. Айгөл, туйыгыз кайчан дигәннәр, Айгөл? Без никах туе үткәрдек, шуңа күрә мондый заманча форматта дип әйтик инде, андый туй үткәрмәскә булдык, шуңа күрә никах туе белән генә шикләндек дип әйтик инде. Һәм гомумән ул никах туйларына килсәк, алар бит хәзер ниндидер аерым мохиттә, аерым матур мохиттә уза, Айгөл. Әйе, без алай зурлап уздырмадык, әмма дә менә мин карап торам, хәзерге никах туйларын менә шын туйдан да зурак итеп уздыралар, анда 100ләгән, 500ләгән кеше чакырулы итеп. Шул вакытта анда муллалар да, имамнар да үзләренең матур вагызларын сөйли, шул вакытта туганнар да изге теләкләрен тели. Әйе, миңа калса ул ничектер тиген
әйбәтрәк тә дип уйлыйм мен никах туе. Анда хәзерге вакытта тиге бик милли итеп киенеп киләләр кызлар, әйе, егетләр бик матур, татарча һәм милли форматта уза. Менә безгә монда язганнар, исәнмесез, исәнмесез, без дә сезне сәламлибез, әлбәттә, менә куллар монда розочкалар җибәргәннәр, бик зур рәхмәт, әйеме? Әле генә безнең янда идегез, кой арада монда уже уңышлар, матурчиклар дигән. Менә шуннан да режим, әйе, эш режимы турында сөйләп. Әйе, эш режимы. Син нәрсәләр эшләп өлгердең менә? Айгөл, мин бүген нимә эшләгәннәремне сөйләп башласам, аңа көн җитмәс. Дөрестән дә менә яңалыкларда эшләгәндә, аны син үзең дә бик яхшы беләсең. Вакыт узганны сизми Чөнки иртәдән инде син беләсең нәрсә эшләргә, синең менә планың башында инде кырылган була, һәм инде син һәрбер минутыңны менә исәпләп-исәпләп йөрисең. Һәм килешәсеңме, менә кай вакытта 24 сәгатьтә тәүлегендә сәгать җитмәй дигән. Без еш кына әйтеп куябыз, нишләп тәүлектә сәгать күбрәк түгел икән дип. Һәм гомумән менә шунда әйтеп китәргә кирәк, инде без шундый милли медиа холдинг, иң зур Татарстанда милли медиа холдинг, һәм бүген инде безнең ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналлары эшләп килә, һәм көн дәвамында без 15 чыгарылыш ясыйбыз, ул яңалыклар һәм алар турыдан-туры эфирда чыга. Кайбер кешеләр сорыйлар миннән, ничә кеше эшләйсез дип. Менә 60 ялышмасам, 60 кеше эшли, һәм кайда ул кешеләр, ничек кайда без аларны күрмибез дип әйтүчеләр дә бар, чөнки кадр артындагы кешеләр дә бар. Менә без синең белән алып барабыз бит инде сюжетлар, әзерлибез шулай ук эфирга, репортажларга чыгабыз, съемкаларга чыгабыз. Ул съемкаларда безнең белән шулай ук операторлар да төшерә. Менә сез күргән матур рәсемнәр, аны оператор төшерә. Менә ул операторларның күрмиләре дә күбрәк әйле. Монтаж ясаучылар. Монтаж ясаучылар анасын инде әлбәттә. Матурлап машинаны шәй грим ясаучылар безнең бар. Әле безнең машина йөртүчеләр, алар булмаса без бөтенләй бер кайда бармыйбыз. Әйе, бар бит Аллаһ шөкер. Әйе, безнең менә шундый тулы редакция. Әйдә, безгә рак киттек әле без, әйе. Әйе. Ничек эш көне узганын без оныттык та. Эш көне менә шулай уза. Менә Аллаһ шөкер, безнең коллективыбыз менә инде гомумән корреспондентларга кайтып калсак, әйме, безнең 30 лап кеше эшли, рус редакциясе, татар редакциясе. Аллаһ шөкер, бик шундый матур дустана мөнәсәбәтләр безнең арабызда. Без гел бер-беребезгә ярдәм итәбез менә шундый итеп китергә кирәк, безнең күп кенә журналистлар алар ике телдә эш алып баралар, алар инде билингваль журналистлар һәм шул исәптән Айгөл дә. Әйе, шул исәптән Айгөл дә. Менә шуны әйтеп китергә кирәк, мин үзем мәсәлән Казанда тудым һәм инде Казанның рус мәктәбен тәмамладым. Шуңа күрә монда Әйе, шуңа күрә монда килгәч татар телендә сюжетлар ясау авыр иде. Һәм шуны әйтергә кирәк, мин менә кемгә шалтыратсам да, әйе, менә татар редакциясына, менә бу сүз нишегә әле, менә бу җөмлә дөресме әле дип сорасам, миңа гел менә үзләренең киңәшләрен биреп торалар иде. Шуңа күрә үзенең хезмәттәшләремне бик яратам, бик ихтирам итәм һәм бик рәхмәтлемен. Әйе. Дәвам итәбезме? Әйе, дәвам итәбез. Әйдә әле. Менә монда безгә инде матур шундый смайликлар җибәрәләр. Без сезне үбәбез. Әйе. Хәлләрегез ничек дигән? Хәлләр дигәндә, менә мин бүген чырдым репортаж Китап клуб дигән кафе ачылышы хакында, ул Баумул урамында, менә әлекеге матбугат йортында урнашкан бик кызыклы урын дип әйтәсе килә. Үзем өчен дә ул шундый бер яңа ачыш булды, чөнки әле ресторан китапханә форматындагы менә андый бездә урыннар юк иде. Менә бу турда репортажны шулай карагыз. Бүген кичке яңалыкларда әле мин съемкадан кайттым гына, аның текстын инде бераз яздым. Хәзер интервьюларын тыңладым. Әле монтаж ясыйсы бар, ансы инде менә сезнең белән туры эфирдан соң ясалачак монтаж. Ала берсе. Карагыз, ала берсе. Әйе. Дәвам итәбез, алга табам. Айгөл, яңалыкларны матур алып барасыз, карап барам дигән. Әй, рәхмәт сезгә бик зур иттереп. Әйе. Тырышабыз, тырышабыз. Әйе, менә монда безгә сәламнәр. Кызлар, хәлләрегез ничек? Хәлләребез Аллага шөкер, бик әйбәт, тырышабыз, эшлибез. Хәерле кеш. Казанның иң шибер кызлары. Менә моны Илдус Закиров дигән кеше язып җибәргән, бик зур рәхмәт. Сораулар да языгыз. Әйе, безгә менә сезнең сорауларыгыз да кызыклы. Привет, девчонки дигәннәр исән. Нәрсә кызыксындыра? Менә безнең эшебездә, безнең Бутни корреспондента дип әйтегенде менә көндәлек эшләшебез инде. Әйе. Менә дә язганнар, сәламнәр бик зур, киләсе матур яңа еллар, бик матур җиңел алып барасыз. Бик матур җиңел алып барасыз. Бик зур рәхмәт. Ни өчен җиңел дигәндә, чөнки без үзебезнең тамашачыларыбызны бик яратабыз, һәм сезнең дә мәхәббәтегезне гел тоеп торабыз, чөнки без сезнең белән гел аралашабыз. Бик зур рәхмәт. Ярдәмегез өчен һәм барып барганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кай вакытта менә съемкалар вакытында да шундый
апаларың, абыйларың, әби бабайлар да шулай киләләр дәйме, синең яңа да килгәннәр бар. Кызым, мин сине шундый яратып калдым. Син Айгүл Бәдретдинова. Шу тотып та карарга шундый мин илһамланам һәм менә русча әйтмешли умиляюсь дип әйтәм. Менә ул ничектер күңелгә бик җылы тәсир итә һәм шул вакытта эшеңне тагын да яхшырак эшләсе килә башлый шуннан да. Әйе, әле безнең менә бу елны Аллага шөкер. Әйе, шундый матур рубрика дип әйтегенде мен русчалап атып әйтсәк, барлыкка килде. Әйдә Татарстан дигән русча инде. Әйдә Татарстан безнең Татарстанның төрле-төрле авылларында булдык, Айгүл Килмендарак. Башасын, башма. Әйе, төрле-төрле авылларында булдык инде. Без инде Татарстанның күп милләтлеген һәм инде дустана мөнәсәбәтләрен күрсәтергә тырыштык. Һәм әлбәттә инде анда без менә шул үзебезгә дә булган җылы хисләрне тойдык, чөнки безгә менә шалтырата, без әйтәбез, киләсебез килә, төшерәсебез килә. Бер көн алдан әйтсәк, икенче көнне инде безне әзерләнеп, җылы бәлешләре белән шундый мөнәсәбәткә, чыннан да, менә ул рубрика нәрсәсе белән үзенчәлекле име, моңа кадәр менә мин белмәгән ием бер авылда ничә төрле милләт вәкиле бергә дус тату яшәгәнен, чыннан да алар бит менә без аларга әйтәбез, әзерләнеп куегыз анда менә марилар да, чувашлар да, татарлар да, руслар да булса, кемдер үзенең җырларын башкарсын, һәм менә сез ничек дус тату яшисез, безгә шуны күрсәтегез диләр име, алар менә әзерләнмиләр. Алар чыннан да шулай яшиләр. Әйе, без шуңа шок катып кайтабыз, анда менә күршеләр, удмуртлар белән татарлар бер-берсенә кунакка йөрешәләр, берсе пәрепәч алып керә, берсе татар коймагына чакыра менә. Бик кызыклы рубрика шуның. Бик кызыклы рубрика, кызганычка каршы менә без инде аны әйе, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына туры китереп ясаган идек. Менә бәлки әле он дәвамында булыр, чөнки ул бик матур, бик шундый рубрика булды. Ой, шундый яй нинди матурлык дип язганнар, бик зур рәхмәт. Әйе. Исәнмесез, матур, шибәр, искиткеч күңелле елмаясыз. Мин сезне күргәч, күргәч үлә яздым бит. Ой, үлә күрмәгез, ярышын. Тагир, Тагир Агляев. Мин кирәк елмайырга кирәк тур, Айгүл бәй. Әйе, елмайышы килә. Айгүл, сез гел кызыл костюм киясез, шундый төс ишеме дигән нәрсә. Айгүл, менә сорау. Ул менә дөресен генә әйткәндә, шулай туры килә име. Менә кызыл ул ниндидер шундый бәйрәм рухын күрсәтә торган төс бит инде име. Шуннан да менә 9 май бәйрәменә дә туры килә ул име. 30 август бәйрәменә ул менә җиктер менә синең яхшы кәйфтә булуыңны һәм бәйрәмчә рухта булуыңны күрсәтә. Менә сезнең менә туры эфирга чыгу үзенә күрә бер бәйрәм рухы кебек тора инде минем өчен. Һәм ул минем помадама туры килә. Әйе, нәкъ шулай. Айгүл, яңалыкларны матур алып барасыз, карап барам. Сәлем Ульяннан дигәннәр. Менә Ульян өлкәсеннән дә карыйлар, исәнмесез? Әйе. Инде менә төрле төбәкләр турында да әйтеп китсәк, ТНВ каналы Татарстанда гына түгел, безнең үзебезнең кор пунктларыбыз да бар. Инде ул менә Россия төбәкләрендә дә Башкортстан, Төмән, Екатеринбург, Үзбәкстан, Казахстан, инде чит илләрдә дә бар безнең кор пунктларыбыз. Шуңа күрә алар безгә бик зур ярдәм итә. Әйтәсе килә, адымнар тапшыруын әзерләгәндә, мәсәлән, шимдә тапшыруны әзерләгәндә, менә анда бит инде масштаб күрсәтергә кирәк кайбер вакыйгалар буенча, мәсәлән, ниндидер дигән Россия күләм дәрәҗәдәге яңалыкларында яктыртасы килә, сюжетка кертәсе килә. Менә алар безгә ярдәм итәләр, алар безгә андагы менә шул чит төбәкләрдәге атмосфераны төшереп җибәрәләр дип әйтергә. Әйе, андагы яңалыкларны да без менә шул сюжетларыбызда Татарстанда күрсәтәбез. Бик зур рәхмәт аларга дип әйтәсе килә. Алар белән бик продуктив дип әйтергә кирәк. Һәм инде менә карыйлар бит, Аллага шөкер. Туры эфирда булган кызыклы мизгилләрегезне сөйләгез әле. Айгүл, әйдә син башла, мин уйлый торам. Мин теге бородатый анекдот дип әйтәләр иде. Һаман шул бер кызыклы әйберен сөйлим инде, әлегә менә искә төшкәнче. Мин хәтерлим, бер юлы спорт корреспонденты минем туры эфир вакыты инде, әлбәттә, спорт корреспонденты миннән соң туры эфирга чыгарга тиеш. Минем эфирем бетә, калды бер сюжет. Бер сюжет, ул гадәттә бер минута ярым, 2 минут тирәсе бара. Шулай дип уйлый спорт корреспонденты. Ул миннән соң туры эфирга утырырга тиеш. Әмма ул сюжет түгел икән, нарезка булып чыкты. А нарезка ул мин эфирда 15 секунд укый торган язма, яисә 20 секунд. Һәм шул вакытта режиссерлар аңлап алды, бу сюжет түгел, Илдарга кычкыралар, безнең Илдар Сафиуллин беләсез инде, элек спорт рубрикасын алып бара, бүген ул безнең төп корреспондентларыбызның берсе шулай бит. Ул эфирга чыгып утырып өлгерми. Анда аңласагыз, менә без студияда утырабыз, ә режиссерлар бүлмәсе икенче якта, ишек аша чыгарга кирәк, анда кирип утырырга кирәк. Ул вакытта менә мин ничек курканымны, дулкынланганымны белсәгез, минем кала бер 20 җөмлә укырга. Менә шул 20 җөмлә вакытында спорт корреспонденты килеп яныма менә утырырга тиеш, микрофонын кабызырга тиеш. Кулагына режиссерларның ишетә торган җайланма кияргә тиеш. Һәм менә шул 20 секундны
ярты ғұмырымды яшаған көп болды. Мен анда теге ол нарезканы оқығанда, еме, әрбір жемлені сузып, шунды, мене шул жерді, шунды фәлән нәрсе болды, деп әкірін ғана оқиым. Илдар, и анамда Илдар былай тіре, былай тіре, былай тіре микрофондарын кейді, әмі әлі бірді. Ең қызықлы, анар біз, мен аңа сөз беремінде тұр эфирді, байтам, әхазір біздің байтам, спорт яңалықлары, деп мене шу айттырып, иәкілерімді тұта-тұта күшке күлмеше қалдым, мене, ол ең қызықлы уақыттарым бірсе болған ең. Қызықлы уақытлар деп енді олар қамасы қызықтыр енді міне ондай бұл қызықлы да форс-мажор енді олар болғалы тұрдан тұр эфирлар уақытында да міне съемкаларда тұр эфирге шыққан уақытта онда нендегі мәзәқәлер болмай онда мәселен концертта түсіргенде мәселен сен концертта тұр эфирге шығасың біздің енді махсус жайланмалар бар шығар бет тұр эфирге шыға тұрған һәм сен алып барасың репортаж міне қазіргі уақытта мәселен біз Бұлғар радиосы концертында мында шындай шынды кіші шығыш ясы деп айтамыз деймін һәм шында бір кіші тұрып басырға да қымашауламаңыз әлі бізге біз мында концерт қарарға келдік сізді тыңдарға түгел деп айтушылар да бар бар андай хәлләр міне енді ойгүл айтып кетті е біз тұрудан тұру эфирларға ешқана енді шығабыз һәм біздің мақсұл жайланмаларымыз бар біз енді ана өз ора мына корреспонденттар ора енді рюкзак деп кінә ертеміз шындай кішкене ғана жайланма олар білән енді біз тез ғана өзіміздің бүтін мағлұматымызды жібере аламыз өзіміздің редакцияға һәм енді біздің уақытында шыға һәрбір сюжетіміз һәм енді біз оны ешқана қолданамыз бейрам уақытларында да ол мәселен 30 август 9 май күндерінде һәм енді фажиғалы моменттар болса да біз енді ең біріншілерден болып келіп жетеміз міне биыл міне шолыда да болды анан соң сағат сайын шығу мүмкіндігі бар эфирге сағат сайын шығу мүмкіндігі бар чөнки біздің корреспонденттар ол шақта міне тамашашының көзі да құлағы да болады енді біз міне шул жерді көрсете аламыз нақ міне шул жерді шул моментті көрсете аламыз дәвам етейік сіз қайсы ауылларда туып өстіңіз ә дегендер бізге айгүл мен туып өстім Қазан деген бик матур шәһәрде Үзім, менім әнием Ақсубай яқларынан, әдейім Петрәш яғынан. Мен шулай ауылда да бек еш болайды кішкене уақытта, әбилерім де енді. Анда өсерге түгін енді, анда мына яратайды менді. Ешерге дейім ұсын, мына ежейгі каникулларда. Мен шулай шуңа көрі өзімді әзіне ауыл қызы деп те санайым. Мен де Қазан қызы, менім әнием тұмышы білен Орша районы Орта Сәрді ауылынан әтейім Қазан егітті. Міне олар енді шылай танышқанлар, қоғышқанлар. Өзім мен Қазанда тұдым, Қазанда өстім, ұқыдым, рус мәктәбін тәмамладым. Міне ойгіл айтып кеткенше енді жейнің үш ойын көбірек болмаса әлі нәқ міне ауылда өткерейдім. Күту-күті. Ең мүхиме татарша сөйләшіп. Міне Аллаға шүкір әбиім, бабайым, олар енді гел міне татарша сөйләшіп. Олар болмаса мен татар тілін ұмытып бітіргенмін. Олай бұл қамилді білмеске мүмкінсің. Әйе, міне менен көп кіші сұрайды, нешік сен татар тілін шұнды яқшы білесің деп сұрайды. Хатта татар кішілері де сұрайды. Әйе, міне мен қалса ол ғайледен келе. Чүнки біз бүтін рус мектебінде оқыған, әйе, бір ойлап қарасаң рус тілінде көбірек сөйлеуге тиіш көбек. Әмма да, ләкин міне шул ғайледен келген тәрбие татар тіліне үйретеді деп ойлаймын. Ауыл. Сәлем Шолыдан, исәнмісіз? Сәлем. Сәлем, сәлем деп жазалар мында бізге. Қыздар, яңа жылларды қойларда өткәрәсіз деп язғандар мында. Мен яңа елны иде өткәрәшекмін деп ойлайм, ғайләм белән инде, бәлки ғайләмнең ғайләләре белән бергә шундый форматта алла берсә ие. Иң мөһиме ғайлә бәйрәме. Исән сау булып, шулай бит, инде дөрестән дә яңа ел ул күбебез өчен ул шундый ғайлә бәйрәме, чөнки менә шундый күндә менә теләгән вакытыңны гаилә белән үткәреп булмый шуңа күрә инде менә шундый әзрәк иң мөһиме 31 декабрь эштән кайтып армия салаты ясап өлгергә һәм ие туганнарыңны кочакларга шуңа күрә андый мизгелләр бик кадерле алга таба дәвам итәбез мин монда ялгыш кына бастым әле хәзер бер-бер хәлне карыйбыз әле бик кызык бер-бер хәл бу инде безнең быел төшерелгән сериал әйге кызыклы дип әйтәләр мин үземнең әлегә бөтен сериясында караган юк әмма күзәтеп барам чыннан да кызыклы тыела әмма аны бер утырып карарга кирәк әле имә менә дөресен әйткәндә ул дөрестән дә бик кызыклы сериал шын кимес аны күп кенә кеше карый һәм бик күп комментарийлар язалар рәхмәт сүзләре белән чөнки анда менә төрле милләтләр мөнәсәбәтләре чагыла шуңа күрә ул
Аны карарга без дә киңәш итәбез. Сюжетларыгызны бик яратып карыйм, Айгилне аеруча яратам дигән безнең. Рәхмәт сезгә бик зур. Аңламадым. Әйе. Айгил, Алия, сез съемкага чыкканда берәр әйбер онытылып калган әйберләр буламы? Ул онытылмый калган әйберләр буламы дип әйтергә кирәк. Менә минем гадәттә гел бер нәрсә онытылып кала. Мин менә су эчә торган минем махсус шундый бер шешә бар инде әйме. Ул суны мин ул шешәне инде ничә тапкыр сатып алганмындыр. Ул һәр вакытта съемка урынында кала әйме. Съемка урынында гадәттә шапка онытылып кала. Баш киеме, чөнки баш киемен без стендаплар яздырганда салабыз. Ул я урамда кала, я бүйлы кама тамагында чергәни, ул кама буенда калды. Менә шулай кешеләрдә кала, бик күп әйберләр кала, ансы ярар, ансы калса. Менә монда техника кала. Кай вакыт микрофон кала. Иң куркынычы флешка кала. Ә флешкада тупланган мәгълүмат. Бөтен чергән информация. Менә ул калганда инде. Анда инде башлар янып. Мөслимгә кайткан иде. Менә безнең рус корреспонденты Дмитрий Аринин белән мөслимдә чырдык репортаж анда ниндидер сессиядә хәтерлим. Һәм камераның калды, камераны тута торган шундый җайланма, ул штатив дип атала. Без мөслимгә башта 4 сәгатьме барырга кирәк, аны 1-4 сәгатьме бардык, анда көне буе эшләдек. Кич белән Аллага шөкер кайтырга чыгабыз Казанга дип кенә чыгып киткәнек 1 сәгать бардык Казанга таба. Шуннан соң да искә төштек, күрдек, аңладык. Штатив булган. Кемдер шылтыраттымы? Кире киттек Мөслимгә штатив артына. Аннары тагын Казанга без анда бер 6 сәгать кайтканбыздыр Казанга көнлек. Менә мин үземнең монда тәңгәдә. Әйе, эшлегенә башлаган чагым иде. Менә съемкада флешка онытылып калды бит инде, менә флешка онытылып калды. Ул вакытта минем Мен инде нәрсә генә уйлап, мен еладым да инде анда, курыктым да инде, мен нәрсә генә булмады име. Аллага шөкер табылды, барып кайттык. Менә әйтәм бит инде безнең машина йөртүчеләребез дә менә дигән кешеләр, алар безгә гел менә ярдәм итеп торалар. Шуңа күрә мин хәзер флешканы бер кайчан да съемкадан соң алмыйм. Менә монда килеп җиткәч, КППга килеп җиткәч кенә алам, чөнки менә әйе, куркытам. Кай вакытта сумкаларында калганым. Әйе, дәвам итик. Кызлар, мин бит хәзер сездән бик ерактадыр инде бу ине яшим. 6500 чакрым. Безгә кайчан кунакка киләсез дигәннәр. Ой, сез үзегезне кайдан икәнегезне языгыз. Әйе. Без карарбыз бәлки сезнең Ульян өлкәсе түгел микән безгә? Сезнең җирдә чирип булыр, безнең әйдә Татарстан үргәлсен, яисә башка кызыклы яңалыкларыгыз бардыр, шушы яңалыкларны чирип. Күрәшне ТНВ-дан кайчан күрсәтә башлыйсыз? Ә без күрәшне даими күрсәтеп барабыз, нинди дә булса инде. Аларның бәйгеләре булса, безнең зур бәйгеләр күптән түгел генә дә инде. Алайгына да түгел, менә шул адымнар тапшыруына кайтып калсак, безнең бит инде ул тапшыру, аналитик тапшыру һәм инде ул күп кенә проблемаларны чыгара. Һәм, мәсәлән, безнең коллегабыз, төрле тармакларда һәм спорт тармагында шулай ук. Мәсәлән, безнең коллегабыз Фәрүзә Мәҗитова, сез инде аны күбегез беләсездер, яратасыздыр. Ул әйе, Мариэл Республикасына барып кайтты. Анда менә шундый проблема бар иде, көрәшчеләргә зал бирмиләр иде. Аларның менә шунда барып инде көрәшәсләре килә, әмма мөмкинлекләре бик шикле иде. Шуннан соң инде Фәйрүзә барып, андагы шул төбәктәге спорт министры белән очрашып, шул проблемаларны инде алар аңа салып сөйләштеләр. Һәм иң кызыгы беләсезме, ул анда, мәсәлән, пәнҗешәмбе көнне барган булса, җомга көнне ул сюжетын яза. Шимбә көнне программа чыгар алдыннан шуннан шалтыраталар, бик зур рәхмәт сезгә, килдегез, безнең проблеманы шештегез, безгә зал бирделәр, безнең менә дигән мөмкинлекләр. Шуңа күрә менә без, менә бу безнең эше, безнең иң рәхәт моменты, дорогие. Әйе, тамашачылардан ниндидер реакция, ниндидер рәхмәт сүзләре булса, безнең сюжетларыбыз, репортажларыбыз аларга ярдәм итсә, моннан да зуррак бәхет юк инде ансы. Кызлар, сез шундый ихлас, бәхетле булыгыз, шундый яратабыз сезне. Сез супер дигәннәр. Бик зур рәхмәт. Сез бәхетле булыгыз, иң мөһиме сәламәт булыгыз. Эшкә иртән нишәдә киләсез, нишәдә кайтып китәсез? Нишәдә генә килгән юк эшкә. Иртәнге гадәттә шул 9-лардан соң менә 9-ларга киләбез инде, әйме? Дөресен генә әйткәндә, 5-кә килгәндә була, иртәнге 6-га да, иртәнге 4-тә торып киткәндә була, чөнки төрле съемкалар була. Мәсәлән, шул Мөслимгә кайтырга, без анда иртәнге 4-тә торып киткәнек була, чөнки анда беренчедән 4 сәгать кайтырга кирәк, икенчедән чара, кайда нинди чара, нишәдә башланганга карап. Мәсәлән, иртәнге 7-дә Казан вокзалына ниндидер поездда, ниндидер, мәсәлән, там ничегә килгәндә, спорт җиңүчеләрен, мәсәлән, куядыр, озаталарды, әйме? Иртәнге 7-дә, әлбәттә, син инде иртәнге 6-да ТНВ-дан чыгып китәргә тиеш, димәк, мәй, иртәнге 4-тә торып,
5-те чыгып кетип, 6-га тренинга киресиң, анда шаклар да була. Була, була. Адатта иртеден, ну, турмуш битинде. 9-дан да соңга калмай үзүнө. Йок, инде 9-дан 10-шартыдан корреспонденттер соңга калмай, чөнки планда мәсәлән синең сиңа тиешле сюжет, яисен нарезка язылмаган булса да, монда эш бил табыла, чөнки яңалыклар ул турмуш. Ә безнең турмуш ул үзгәрүчән һәм һәр минут сайын нәрсәдер булып тора. Ә минут сайын нидер яңалык килеп чыгарга мөмкин. Аннары менә кайшанга хәтлек дигәннән яңалыклар ул иртә менә кич белән кайтып кына китәм дисең, эфир булганда инде минем менә туры эфир соңгысы менә бүген дә шулай ул 21:00-дә тәмамлана, сәгать кичке 9-да, һәм менә мин шул кичке 9-дан да иртәрәк чыгып китә алмыйм иде әлбәттә. Әмма шундый көннәр була, мәсәлән, эфир булмаганда кичке 7-дә, 8-дә чыга аласың, әмма дә ләкин берәр яңалык килеп чыкса, андый вакыйгалар булды. Менә күптән түгел шул шаһардагы шартлар буенча да сәгать ничәдә килеп иреште ул мәгълүмат. Шул 8-нчеләрдә, 8-ләр тирәсендә анда инде менә кой вакытта төнде буй утырган корреспондентларыбыз да була. Алар шул ук мизгилдә, мәсәлән, кичке 8-дә безнең шаулыга кайтып китүче корреспондентыбыз Рамиль Галиуллин ул көнне эшләде. Шаулыда. Шуңа күрә графикның төгәл вакыты юк. Төрлечә була. Әйе. Дәвам итик. Әйеме? Алия, сездә вызов тапшыруын матур ал, сездә вызов тапшыруын матур алып барасыз, сюжетларыгыз матур. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Сәлем кызлар, мең кара калпактан татар улына җыйным. Бу нинди? Бу шундый якынлыгына шундый телдә язылган идеме? Башкорт теле түгел икән бу. Татарстанның иң матур кызлары ТНВ каналында сез кызлар. Бик зур рәхмәт. Менә монда любимая моя блондиночка и брюнеточка. Бу инде безнең хезмәттәшебез, бик зур рәхмәт, алсу сиңа кайнар-кайнар сәламнәр. Бу безнең продюсерыбыз, шулай ук кадр артында, сез аны күрмисез, әмма дә ул башкарган эш күрәме. Әйе, ул башкарган эш күрәме, әйе. Бик. Үзе генә беләдер алсу. Әйе. Менә монда безгә матур йөрәкләр җибәргәннәр, исәнмесез, исәнмесез. Менә бер хәерле кичләр, съемкалар вакытында, репортажлар эшләгәндә төрле кызыклы хәлләрегез хәлләргә очраганыгыз бармы? Эшегезнең нәтиҗәсен күреп, үзегездә сөенәсезме? Зур уңышлар сезгә. Айгөл, менә бу сорауның икенчесенә җавап кайтарыйк, чөнки беренчесенә без иң кызык хәлләр турында сөйләдек. Менә нәтиҗәсе турында. Нәтиҗәсе турында шатланам. Әйе, аеруча ниндидер менә кешеләргә ярдәм итә торган сюжетлар булганда, мәсәлән, менә кемнеңдер янгын килеп чыккан ием. Бу елны күз аенда булды ул, без аларга кайтып, шулай ук ярдәм иткән идек, менә шушы йортларын торгызу, аларның йортлары янган иде, йортларын торгызу өчен акча җыярга ярдәм иткән иде, алар шулай ук безгә бик зур рәхмәтләр әйткән иде. Менә шундый вакытта аңлыйсың, кешенең менә проблемасына игътибар биреп, менә шушы журналистиканы, телевидениене кулланып, менә бар тик сюжет кына төшерүдә җитә. Ул кешенең проблемасын син хәл итә аласың. Менә ул авыру балаларга ярдәм темасы да шулай ук бик кызганыч та, һәм шул ук вакытта бик күңелле дә, чөнки без аларга ярдәм итә алабыз, алар бу ярдәмне тоялар һәм соңнан шалтыратып рәхмәт әйтәләр. Синең дә әйе, бу ни өчен дигәндә, андый сюжетлар бар, Аллага шөкер. Бу ни өчен дигәндә, чөнки менә Без бит инде телевидениега чыгыйбыз, шулай бит инде безнең инде сюжетларыбызны кешеләр карыйлар, әмма алай гына түгел. Без бит әле мультимедиа холдинг һәм инде без ясаган репортажлар, алар төрле-төрле платформаларда чыгалар, шул ук интернет сайтларда, инде социаль челтәрләрдә. Шуңа күрә безнең тамашачыбыз ул шундый киң тармакларда киң таралган дип әйтик инде, алар күп һәм Аллага шөкер менә без инде ясаган сюжетларга алар үзләренең күңелләрен ачып ярдәм итәргә генә торалар, Аллага шөкер. Дәвам итәбез. Кызлар, рус телендә дә, татар телендә дә сюжетлары бик оста җиткерәсез. Сюжетларны бик оста җиткерәсез. Сыкланам, молодцы, уңышлар сезгә дигәннәр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Тырышабыз, Аллага шөкер. Чита каласында яшим, туып үстем үзебезнең яраткан Татарстанда, Карыйлы авылында, Балтач районыннан. Менә бит. Балтач районында безнең чергәнебез бар. Әйе, әлбәттә. Татарстан рубрикасын анда хәтерләүемчә без нәкъ менә удмуртлар белән татарларның дустату яшәвен төшергәнек, авылларда, төрле авылларда бик күп геройларны төшерәбез Балтач районында. Гомумән без республиканың һәр районына кайтып
Шыққан біздер айы ма? Мен сенің барлығын районың бар ма? Бір-екі менде оны бір санаған дүрейі. Хатта енді Оқтаныш, Әгіржі, Әгіржілерге қадар енді барып жеттік. Енді Балташ районына келсек, біздің үшін яратабыз ол районы, шынки анда шынды қунақшыл халық, хәм тағын бір шындай мәглумет сізнің үшін, біздің баш мұхәрі шыл районы. Әйе, баш мұхәрі сәрегі Балташ Еш қойдамыз сәйлі. Әйе, дәуам етек сәлем ойгіл дегеннер ойгіл сіңа. Сәлем, сәлем. Во дегеннер, бік зұр рахмет сізге. Бізге де бік ұшы сізіңден оралыш ұлтырға. Әйе, ойгіл, сіз қызыл костюм киесіз, сіздің кібі қызыл костюм киюші қызметтешілеріңіз бар ма? Сұфпадат еткен шоқлар бар ма дегеннер? Ойгіл, не істейсің мына шундай уақытларда? Міне, шундай уақытлар ішеміз. Міне, кеше біз сиешіп қойдық Валия білен, кім нендей түстен болады, һәм енді біз ол түстеріне тура кетіп, бір түстен келмеске тырысамыз әлбетте. Әмма қойшақта бола, міне, ұшанмасыз. Қой бір біздің олы барушылар, онда ТНВ планетада алып барушы, ТНВ Татарстан каналында алып барушылар бүрік түрлі киімнен келелер, міне білесің ба? Сөйлешмеше. Сөйлешмеше. Ол міне оқ білен, оқ майка білен қызыл пиджакта түгіл. Ол міне білесің ба? Міне көптен түгіл Гүлназа Пағиниятова қойған ие инстаграмына. Міне не дедір, міне мәселен, осыл түстегі блузка білен, зәңгір түстегі көлмек немнен нақ шундай киімле келушілер де бар. Ол бәлки біздің тегі кейфлер шулай бірге қушылады. Әйе, бәлки. Ялғыш қына шай тұру келе енді дұрысын екенде, біз олай бір түсілі иттіріп сиешмейбіз әлбетті, керісінше айрушы әнейдер бейрамдар болғанда, мұнай шай тұру эфирларға шыққанда енді біз тұршамыз түрліше кейінірге. Шынке әр бір біз өзінші әлгі шай бейді. Әйе, давам ете, біз қайырлы кеш, ТНВ-да туған кім білен қытлау тапшыруы бар ма, есімі нешік? Әлбетті енді біздің ондай тапшырулар бар, хәмінде олар өлтенге яқта шығалар, оларың өздерінің социал шеттерлерді бетлері бар, сіз оларға мүрәжағат ете аласыз шай бейді? Әйе, шылай оқы Манзара, тапшыру редакциясына шалтыратып 570-50-32 яғышмайынша анда білелер. Сізге әйтірлер, қойда мүрәжағат етерге келді. Дәуам етек, спорт үшін ойрым канал ашу қоралмай ма дейілген мұнда? Міне бізнің Елдар Сафиулиннан сарыға керегінде ұлып деген спорт яңалықларын. Әйе, Үсейін Долмаз Ғатиятовтан. Күзәтіп барушылар, әйе. Ойрым канал, спорт бек қызықлы, шынында аны. Біз өзі біздің хабарлар тапшыруында да спорт яңалықларын беріп барға тұршамыз. Недедір, олимпиада, универсиадаларын дәлбетті. Әйе. Әр уақытта да біздің тапшыруларды бар. Ол яңалықлар енді. Репортаж жасау үшін кімге мүрәжағат етерге керек? Әтейме декабр ақырында 90 жас тола ол ұзақ жылдар колхозда комбайншы болып ішледі. Ол ауылда ең ұлы ер от. Кімге мүрәжағат етіп болай кел? Біздің бар WhatsApp биті деп айтқанда, WhatsApp сәхифесі, WhatsApp номері, шушы номерге шалтыратсаңыз, шалтыратпаңыз, ол номерге сізге SMS хабар жіберуге керек. Әйе, міне шулық өзіңіздің темаңызды, мында жазған темаңызды шулдай жазасыз һәм нендейдір фотографиялар, фотолар жіберсеңіз былай енді міне шушы әтейіңіздің мәселен дейме аның тағы нендей міне қызықлы бар сыйфатлары бәлки ол ғарғында іздіріп жерлейдір бәлки ол міне яңа айылға нендейдір міне шығыр үйренгендір жаусығандыр өзі есейме міне шындай қызықлырақ әйбір болса һәм енді міне сіз айтасыз колхозда комбайншы болып ішледі деп ие міне андай темалар шулай өзге керек қой уақытта міне ме әйе бола ауыл қожалығы тематикасы бойынша ойгүл міне шыны айтқанда енді телефонда телефон ватсапнан әйе ватсап номері 898-74-20-01-01 біздің әйе міне шулай жазыңыз һәм енді әйе хабарласыңыз жүректер жібергендер бұл енді біздің қызметташымыз Альбина Сылғараева бізді енді оған көп көп сәлемдер айтамыз Альбина сәлем молодцы дегендер бик зур рахмет сәлем Мәскеуден хатта енді Мәскеуден қорайлар бұл енді біздің үшін Мәскеулерге зур сәлем зур зур сәлем Мәскеулер білен біз енді интервьюларына онлайн ревіште де жаздырамыз біздің анда шулай оқ қызметташларымыз ішлейм Дина Газалиева һәм операторларымыз Оларға да зур сәлем бізден. Ойгіл, сіз тұрмышта ма? Бұл сұрауға енді біздің Ойгіл жауап берді. Әйе, Аллаға шүкір. Яратып қорайым дегендер, бик зур рахмет. Рахмет. Сіз Арский район Сүрдеден кинер. Әйе, Орша районының Орта Сәрде ауылында туып өсті мені мәнем. Бұл енді мен шылай деп аңладым. Енді міне Орта Сәрде ауылы. Бик матур ауыл.
Ул инде менә Биктау районы белән шектеш, ул Орша районыннан ерагырак, аның үзәгеннән дип әйтик инде. Бик матур ул, Аллага шөкер, кайтып йөрибез бүгенге көндә инде безнең анда төп йортыбыз кыш көне, күз көне буш тора, җәй көне Аллага шөкер әбиемесән. Ул кайта, без кайтабыз, бакчабызны карап, ебезне шулай карап тотабыз. Аллага шөкер бүгенге көндә анда менә ул авылда безнең инде төп йорт дип әйтәбез инде. Бакчада да эшләп өлгерәсең. Өлгерәм әлбәттә. Бик яратам бакчада эшләргә. Әбием Әбиемнең бер туган сиңлесе, Дания апай белән Нәкыйф абый алар инде менә шундый яшиләр. Аларга да күп сәлам җибәрәм, карасалар, Аллага шөкер, Аллага шөкер авылыбыз бар. Сәлам, яшәсен. Сәлам, яшел үзәннән молодцы, татар телендә чиста сөйлисез, бик хуп дигәннәр. Айгөл. Тырышабыз, тырышабыз. Әйе. Сәлам. Ләшәү тамактан. Сәлем сезгә дә. Сәлем сезгә дә. Айгыл җаный сәлем, ни хәл син? Кызлар сәлем дигәннәр. Айгыл ни хәл син? Әйбәт, барысы да яхшы, кайфлар шәп. Әйе. Алия, Айгыл сезнең эфирны яздырып битергәч, микрофоннарны сүндермичә калган чаклар буламы дигән. Беләсеңме, андый чаклар бик сирәк була, чөнки безнең операторлар микрофонны сүндерүне кулай күрә, әйе, чөнки ул аның батарейкасы бар. Ул батарейкасы аның бетсә, микрофон сүнә, яздырып булмый, шуңа күрә ул интервью алып бетергәннән соң микрофонны сүндер дип безне гел кисәтеп торалар. Әйе, башына шып торалар. Әйе. Әйе, дәвам итәбез, дәвам итәбез. Германиядән сәлам, исәнмесез, исәнмесез. Менә бит, менә Айгыл шуны әйтеп китәргә кирәк, әйеме? Менә бу җан исәп булды бит инде, шундый зур вакыйга безнең илебездә. Һәм менә бу җан исәп дөрестән дә менә безне ничектер җыйды дип әйтим микән шунда менә татарларны ничек җыйды. Әйе, милләттәшләрне туплады. Һәм менә Аллага шөкер, менә Германиядан сәлем дип җибәргәннәр бит татар телендә. Әйе, татарча язып. Әйе. Без адымнар тапшыруына да шулай ук әзерләдек репортажлар. Алар менә шушы халык санын алуга бакшанган иде. Анда чыннан да менә шушы репортажлар аша да без күрдек, ничек халык бергә татар халкы бергә берләште. Әйе. Да Мәскәү, Россиянең башка төбәкләре, Германиядән дә, башка Австралиядән дә, башка бик күп чит илләрдән дә язган милләттәшләребез булды безгә, үзләре язганнар да булды. Үзебез аларга онлайн рәвештә чыгып интервью алганнарбыз да булды милләттәшләребездән. Шуңа күрә татарлар бик күп. Аллага шөкер. Әйе, Аллага шөкер. Әйе, һәм инде менә Айгөл әлегә бездән 100-дән артык карыйлар, менә кеше карый. Беләсезме, менә монда бу туры эфирга чыкканчы бер бүләк тә әзерләп килгән идек без, әйеме, бер җыр. Әйе. Һәм инде авыллар турында сөйләшү киткәч, менә шундый авылларга багышланган җыр, сез менә хәзер бер генә минут вакыт бирегез әзерләнеп алырга, Айгөл сезнең белән кала. Ярыймы, бер генә минут? Ярый, мин сорауларга җавап бирә торам. Нинди сораулар бар? Хәерле, хәерле кичләр диләр, хәерле кичләр барыгызга да. Айгөлне сагынган идек, эфирда озак күренмәде ди. Әйе, мин бераз шырлап алган идем. Рушек мишли больничный дип әйтик инде. Һәм менә ниһаят тирелеп, савыгып эфирга чыктым. Бу атна минем эфир атнасы. Бу атнада мин эфирда булачакмын. Киләсе атнада бәлки хезмәттәшем Фәнис Камал чыгар әле. Шуңа югалып торган идем. Исәнмесез, мин кайтып җиттем. Әйдәгез бергә җырлап, әйме сез менә кушылыгыз, мин сезнең энергетикагызны тоям. Менә бу экраннар аша да бергә җырлап, әзрәк үзебезнең авылларыбызны искә алыйк әле. Видимо, лучше в своей голове. Айгель, синдер, пошли, не мэм? Лучше он там сам на Алле. Жирмал, блин, бег. Сэлэн, дэрнил. Төптән қалған түнгі ауыл, Иықлы ауыл сүнген ұтты. Қайтым сен айылар ұзғаш, Қәтір ойны кірмей ұқы. Су бойында ұшақ яна, Кем қабызған ұшақны. Түшсем әгер су бойына, Табармын күп бала шақны. Су бойында ұшақ яна, кем қабызған ұшақны.
Төшсәм әгәр су буйына, табармын күп бала шатына. Тәнеш сулап йоқлый алып, ерең теңге урамында. Таныш сукмак таныш кыйы, утсыз да мин күрәм монда. Сулуында ушак яна, кем кабызган ул ушакны. Дерсәм әгәр су буена, табармын күк бала шакны. Сулуында ушак яна, кем кабызган ул ушакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала шакына. Шуннан да бала шакына кайткан күк булды. Әйе, табын бер купеты ушла. Әйе, яшлек мәйе. Әйе. Шундый матур җыр ала башка. Клубта йөргән вакытта эшкә. Хәтерләсәң онытмасаң, мин башканы өмет итмим. Ялан тәпи урамыңда уйнап үскән балам битемин. Су буенда ушак яна, кем кабызган ул ушакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала шатына. Су буенда ушак яна, кем кабызган ул ушакны. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала шатына. Төшсәм әгәр су буена, табармын күк бала шатына. Су буенда ушак яна. Искиткеч калыр. Менә бик зур рәхмәт инде. Син шундый матур итеп җырларга әйтәсең. Агәле. Әйе, мин хәзер колонкада гына язгам. Хәзер сөйләп китәбез. Хәерле кичләр. Читага кайчан кунакка киләсез дигән чакырыгыз. Киләбез ала берсә, хәерле кичләр. Чибәр мөләем кызларыбыз, рәхмәт сезгә. Мин сезне яратам дип язалар. Рәхмәт, сәлам Буадан. Сәлам Буадан. Сәлам. ТНВ-ның брюнетка, блондинка, матрухайлар дип әйтәләр. Рәхмәт сезгә, Бинсур. Сезнең ТНВ-да ничә кеше эшли, оператор булып? Кыз ничә кыз эшли, оператор булып? Ничә кыз эшли, оператор булып? Безнең оператор кызлар бар. Студийныйлар. Студийныйлар да бар, әйе. Бар-бар бер унлап оператор бардыр дип уйлыйм мин. Безнең редакциядә кызлар юк. Безнең редакциянең яңалыкларын төшерүче. Безнең күбесенчә егетләр. Башка редакцияләрдә кызлар бар, кызлар күп эшли. Менә мәсәлән, студиядә кичә мине яздылар. Әйе, нәкъ шулай, әйе. Кыз кеше, әйе, оператор, әйе. Студия операторы инде ул аңласагыз, студия эчендә эшли. Менә без яңалыклар алып барганда алып баручылар очрайды. Да, у меня без красивые девушки дигәннәр, бик зур рәхмәт. Когда будет матч Ак-Барса? Когда будет матч Ак-Барса, аны инде ждём этот матч. Сез инде аны махсус программалардан кара. Карагыз, красотки дигәннәр, бик зур рәхмәт. Субхан Алла матурлар дигәннәр, бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, вы кто? Әйе, менә монда вы кто дигәннәр безме? Кто? Мы ведущие телеканала ТНВ. Әйе. Таныш булыйк. Той аның нуктасы алып баручысыз Чибәркәй Куая югалды. Бу инде Венера Итова турында сүз барадыр, шулай бит? Әйе. Ул бер дә югалмады. Аның хәлләре Аллага шөкер, ул бүген инде декрет ялында бәбиләр үстерә. Матур матурга әйлә тормышын алып бара. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әйе, аның сездә аның көтеп калабыз аны үзебездә. Әйе, социаль челтәрендә битен тавып, аңа теләгән сорауларыгызны бирә аласыз. Сәлам Баймурза улдан. Сәлем, сезгә дә, сезнең авылыгызга да, барчагызга да. Ойгел, тагын бер шатлыклы хәбәр. Сез килү бушка китмәде. Мәктәбебез ябылмады. Кукмара районы дигәннәр. Кукмара районыннан әйе, мин сезне хәтерлим, исәнмесез. Менә анда әйтеп үтәргә кирәк, сезнең үзегезнең тырышлыгыгыз сезгә ярдәм итте. Һәм менә мин нидер тагын бер истәмә этәргеч булуым белән шулай ук сезгә рәхмәтлемен, шушы рәхмәтегез өчен. Чыннан да Кукмара авылында бер авылда ул бик зур авыл түгел дип беләм инде, әйме мәктәпләре дә бик шундый
ремонт таләп ителә иде инде мәктәпкә, һәм ул ябылу куркынычы астында иде, әмма дә менә ул авылда яшәүчеләр менә ничә еллап, ничә менә 10 елга якын дип әйтергә була бит инде, әмма ул мәктәпкә, шуңа күрә алар әлбәттә ул мәктәпнең ябылуына каршы иде, һәм без ул турыда кайтып репортаж төшергән идек. Ошо да син үзең дә репортаж төшергән. Әйе, мин репортаж төшергән идем, анда да бик шатбыз, әйе. Авыл яшәсен, мәктәп яшәсен, чыннан да менә мин ул авылга төшергә кайтканда репортажны, әйме? Ул авыл кешеләре бөтен авыл белән тезелешеп чыгып басканнар иде безгә каршы алырга. Әйе, чөнки менә ул сезнең бердәмлегегез, менә шул бердәмлек белән җиңдегез дип әйтәм мин сезгә. Аллага шөкер, шундый хәбәрләр күбрәк булсын иде. Бер-бер хәл спектаклен яңа баштан кайчан күрсәтә башлыйсыз? Ну, бу сериал, инде спектакль түгел беренчедән. Кайчан күрсәтәчләге күрсәтерләр аны инде программадан карап. Җиткерербез. Әйе, җиткерербез. Программадан да карап белеп була, әйе. Тәтешкә килгән гыз бармы? Тәтеш районы әлбәттә инде бар. Тәтеш районы. Тәтеш районында чергән бар, әйе. Әйе. Кызлар, опас яраклар репортаж чирәсез. А, опас яклардыр инде бу. Опас якларында репортаж чирәсез. Әйе. Опас чергән бар, әйе. Опас. Әле менә хәзер инде. Безнең хезмәттәшебез, коллегабыз Опастан Рания Абдрахманова. Әйе. Һәм бүген мәсәлән, нәкъ менә шул опас районында чирәбез сюжет, проблемалы сюжет, анда инде безнең хезмәттәшләребез киттеләр. Шуның берсе Илгиз Шакуров. Анда инде менә шундый бер йортка КамАЗ килеп кирип, ул йорт җимерелгән, һәм инде анда менә ул гаиләгә хәзер ярдәм кирәк, әйе. Ул йортны төзекләндерергә кирәк. Менә без инде ышанабыз, безнең тамашачыларыбыз ярдәм итеп итәрләр дип әйтә. Әйе. Чөнки бергә ярдәм итәргә җайлары һәр вакытта. Алияныкы кебек күлмәк беркемдә дә юктыр. Бик зур рәхмәт. Әйе, атам бик күлмәк. Бик зур рәхмәт. Яшел үзеннән сәлам, һәр эшнең үзенең мәшәкатьләре була. Әлбәттә инде һәр эшнең үз мәшәкатьләре була. Мәшәкатьләр була инде, әйе, әлбәттә. Һәр бер эшнең плюслары да, минуслары да була дип әйтегендә, әмма менә ул эшеңне яратырга кирәк. Үз эшеңне яратканда, миңа калса, бөтен авырлыкларны да җиңәргә була. Безнең төп авырлыклардан инде менә журналист гел ач дип әйтәләр инде, гел урамда дип әйтәләр инде. Олай дип кенә әйтмәсәм, чөнки кай вакытта бик тәмле итеп ашаталар. Съемкаларда, әйеме? Кай вакытта шундый арасыны бер атнага китеп ял итер идем дип уйлыйсың, имә менә уйлыйсың. Хит иде йоклап булса да, әйме, 2 көн ял уза, син инде сагына башлыйсың, җитми башлыйсың, шул драйв, әйе, менә шул энергетика каядыр чабасы килә. Гамгынмен менә безнең бит инде яңалыклар редакциясе, безнең бит редакциялар бик күп ТНВ-да. Алар инде бездән гел көләләр, сез гел чабасыз диләр. Менә без арттан барсалар да безне инде аякларыбыздан таныйлар, чөнки без шундый менә тыңгысыз, без гел тиз йөрибез, чөнки безнең һәр бер минутыбыз саналышы бит әгәр. Хәтта бер шундый хезмәттәшем бар монда, хәтерем яны исемен дә белмим, әйме, бер егет ул мине гел коридорда күргәндә гел менә стенага баса да. Менә ул итеп басып тора мин. Бәреп йөгеп китмәсен дип әйтәм, алай итмәй дип әйтәм, көлмәй инде миннән. Менә хәбәрләр эшләгәндә шуннан да вакыт булмый бит ул Алия менә ничек тора. Әйме, һәр вакытта менә син иртән съемкага барасың, аннары кайтасың да син текст язасың. Текст язасында монтажга барасың, монтаждан кергәч инде уже гримеркага барасың. Бар гримеркадан соң инде уже эфирга чыгасың. Бар беренче эфирдан соң әлтиге сюжетыңны яңадан карап нитеп яңадан эстисе бар. Әйме, аннары адымнарга да чирәбез бит инде репортажлар. Әйме, ул менә ничек эш яңалыкларда бер кашын да бетми. Аны менә шул уй белән йокларга ятасың, иртәгә өлгерерме икән, ой, ул кеше телефонын алыр микән, әйтер микән кирәк сүзен дип борышыласың. Ул вакытта менә кайбер кешеләр, сизәсеңме, кайбер кешеләр менә смс хәбәр язалар да җавап биреп өлгереп булмый, менә ашылмагыз инхар өчен шуннан да вакыт юк. Менә теге сөйләшәсе килмәгәндән дә түгел, әйме, кай вакытта менә өлгереп булмый. Ой, гел менә бик кызык сорау. Шуңа ялларда языгыз. Әйе, ой, гел сез чештесен үзгәртергә җыенмыйсыз. Юк, үзгәртергә җыенмыйм. Бу минем үземнең фирменный чештесе, әти, әни бүләк иткән миңа менә туганда. Аллаһ шөкер. Менә карагыз, мин сезгә менә әйтәм. Менә бу сарғылыклары, ағырақлары, аңсы менә шундый тиген милирование руша атала, аңсы ясалган инде әле кашан. Ә менә мысы Нәсенде үзеңнең чәчтесе, әйе, менә шундый чәчтесе белән. Ходай бергән чәчтесе, Аллаһка шөкер. Рәхмәт җавабыгызга дигәннәр. Сәлам Нефтекамскидан, и сәлам Нефтекамск. Нефтекамск сәлам. Ага. Хәерле кешеләр, мин хәзер генә утырдым карарга. Сез тормыштамы, икегез дә гаиләлеме дигәннәр. Мин тормышта. Алия. Не беләсезме, менә шундый шәхси сораулардан бераз куркып торган идек, шулай бит. Юк, мин тормышта түгел, бүгенге көндә мин тормышта түгел, минем кызым бар, Лия исемле, ул яшәме, ул 4-нче класста укый, бик акыллы, бик матур кыз. Менә Аллага шөкер, шуңа күрә
Гайләле. Әйе. Инде гайлә. Әйе. Хәзер кешенең гайләсе бар, әйме, тормышта. Аллаһка шөкер, әйе. Сәламнәр яңагынаш, сәламнәр яңагынаш дигәннәр, исәнмисез? Айгөл, хәбәрләр тапшыруын бик яхшы алып барасыз, рәхмәт сезгә. Арташтан сәлам диелгән. Арташ куян. Сезгә дә сәлам, рәхмәт. Уралдан сәлам, Айгөл, безгә җиткерәр бик зур рәхмәт, исәнмисез? Сәлам. Менә безнең хезмәттәшебез Рамил Шайдуллин яза, кызлар молодцы дигән. Рамил, әйдә сюжет яса, монтажга бар. Әйе, хәерле кешеләр. Кызлар, сез эфирда күбрәк текстка карап сөйлисезме, әллә камерадагы язуга карап сөйлисезме? Камерадагы язуга карап сөйлибез. Анда махсус шундый җайланма. Әйе, суфлер дип атала. Аның теге хемасын эшләвен аңлату кыен инде. Камерага карап укыйбыз дип аңласагыз була инде. Текстка да караган чаклар була, чөнки туры эфир бит ул менә беләсезме? Ул менә утырдың да укып чыктың гына дип түгел, анда менә үзгәреп бара әйберләр. Мәсәлән, бер яңалык эфирга яңа гына килеп иреште икән, менә син аңа хәтле булган яңалыкны укып, инде туктарга тиешсең дә, һәм икенче яңалыкка күчәргә тиешсең. Сиңа режиссер әйтә, хәзер менә безнең яңалык килеп иреште, хәзер шунсын укы дип, мәсәлән, ул минем текстта гына бар, ул вакытта инде мин текстта укырга мөмкинмен. Шулай ук, менә кызыклы хәлләр турында сыраган, суфлерның бөтенләй сүнгән чагы да бар. Була. Ондай чаклар да була. Ул чакта да инде кәгазь ярдәмгә килә. Шулай ук, сюжетларны, текстларны без әлбәттә укып төшәбез. Әгәр безнең 10 минут вакытыбыз калып бара, әйдә тиз генә карап чыгыйк. Иң кызыкларын, әйем, бик зур рәхмәт сезгә, җылы сүзләрегез өчен, әйем, молодцы. Әйе, әйе, бик менә афәрин, бик күңелле артист булмай. Әнә синең тавышыңнымы? Менә монда ник артист булмадың, син әрәм булып йөрисең бит дигәннәр. Беләсезме, бу фикерне мен күп кенә кеше әйтә, һәм гомумән мин үзем дә уйлыйм, ни өчен мин... Бәлки, бераз җыр яздырып карарга кирәк. Театр училищесына, яисән, кайда композиторлар, авторлар языгыз, тәкъдим итегез. Андый продюсер. Андый уйлар булгалый. Мин дә шулай дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, кызлар, исәнмисез? Безнең яш чак җыры, рәхмәт, тавышыгыз бигрәк матур, бик зур рәхмәт сезгә. Тавышы да һәм җыры да шәбит. Чыннан да балачак. Матур җырлыйсыз, бик зур рәхмәт. Сезне яратып карыйбыз. Киләсе тур эфирдә Фәйрүзә белән Айзатны күрәсе килә инде. Бик матур җырлыйсыз. Без инде сезнең бу үтенечегезне җиткерербез, әлбәттә. Әйе, җиткерербез. Айгөл, менә 10 минут вакыт калып бара. Алия, молодец дигәннәр. Привет, кызлар, молодцы, шәп җырлыйсыз. Әйдә, бу җырлыйсыз, Алия, синең бик күп мазалар. Кайда яттыгыз, сез бик ошадым. Кайда яттыгыз дип сорыйлар сиңа. Кайда җырлар яздырырга кирәк. Бер кайда ятмаган без эшлибез, көндә эшлибез. Хезмәттәшебез Динә яза, Динә, сәлам сиңа. Хәерле кичләр, абау шул кадәр матур җырлыйсыз. Алия, супер, супер кызлар, рәхмәт сезгә, бик зур шәп булды, рәхмәт сезгә, бик зур. Әйе, бик зур рәхмәт. Сәлия, па сәлам. Молодцы. Алияны гел җырлатып кына торасы килә дә, Алия тагын бер җыр җырлый. Менә без, әйе, эфир тәмамланыр алдыннан бер куплетын җырларбыз да. Айгөл, әйдә хәзер җиңүчене билгелик, әйе, менә без инде аның кем икәнен кызганычка каршы хәтерләп бетереп булмый. Иң кызыклы сорау менә синең өчен нинди булды? Иң кызыклы сорау, хәтерләмим дә. Менә минем өчен менә кызыклы ситуациялар, менә сезнең кызыклы хәлләр менә булган Тур эфир вакытында, бу беренчедән безнең теге баш миебезне дә селкетеп алдык, искә төшереп шулай бит инде. Шуңа күрә, менә син килешсәң минем белән, нәкъ менә шул сорауга без... Әйе, килешәм әлбәттә. Әйе. Сез инде менә бу, нәкъ менә бу ТНВ-ның аккаунтына язып җибәрсез үзегезне, исемегезне, номерыгызны, һәм инде сезнең белән элемтәгә чыгарлар. Дөресен генә әйткәндә, мин монда Икенче җыр әзерләп килмәгән идем, шуңа күрә инде шундый сорыйлар бит, Алия. Сорыйлар. Бөтенебез белгән инде табын артында җырлаган җырларның берсен җырлыйк инде, ул инде Күбәләгем түгәрәгем дип атала. Сез дә кушылып җырлагыз, Айгөл. Моны син дә беләсең, әйдә, яме. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәле микән, күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәле микән, улдан сине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым җырлап җибәрәм икән, улда сине сагынганда сагынбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугашым җырлап җибәрәм икән. Сүзләрен дә антып җибәрдек. Бик каушатты бу. Айгөл, кара, менә эфир ахырына җиткәндә безнең
200 деп әйтек енді, 170-тен артық кіші бізді қарай башлады, біз енді аны түгәрәкләп 200 деп алайық. Бик зур рәхмәт сізге сұрауларыңыз үшін, бізге шындай рәхәт болды. Біз дерстен де қоршаған едік башта, әйе. Бик қорыққан едік, нинди сұраулар бирләр икән. Ә сіз бізне гүлне шулай тұрып мақтап тұрдыңыз, әйе. Матур деп әйтіп, рәхмәт сізге деп әйтіп, өзіңізге де бик зур рәхмәт, өзіңізді есен сау болыңыз. Әгінем дә сұрау шындай қызық сұрау, мен бик шат болдым. Сіздің парикмахер екеніңізге бір. Әйе. Әйе. Әмә ул көн сайын башка төрле. Әйе, алар көн сайын нәша алмашып торалар, сменалап эшләр, безнең гримерлар без Аллага шөкер бик оста куллы кызлар алар. Сәламнәр, монда бик күп сәламнәр, утлар, яраттам мин сезне, туган якларыгызны әйтегез әле, туган якларыбызны әйтеп киттек, икебезгә бер ул мәркәзебез Казан. Шибәркәйләребез, и бик зур рәхмәт инде, шундый күп мактау сүзләре Айгел, ничек эшләргә? Ничек эшләргә? Мин сиңа җырларга да җырларга. Миңа җырларга да җырларга. Сөйләргә дә сөйләргә. Сораулардан бигрәк күбрәк мактыйлар, әйе. Сизәсеңме? Рәхмәт сезгә. Шундый рәхәт. Безгә ул шундый күңелле. Айгел, иң кызыгы кара әле, менә монда имә уң якта йөрәкләр гөл чыгып тора. Алар бит бер дә туктамады, алар гөлнә йөрәкләр булып торды. Димәк, кемдер безгә үзләр үзен мәхәббәтен гөл аңлатып. Без дә сезгә мәхәббәтебез аңлатабыз. Әйе. Без сезне яратабыз. Сез булмасагыз, без дә булмас идек. Безнең мен калыгыз. Алия Ратару җырларында бик матур җырлый. Әйе, Ратару җырларында, әйе, әйе, булдан вакытлар. Ратару җырлары. Безне бүген туры эфирда карагыз. Әйе, менә хәзер инде яртыгына сәгать вакыт калып бара, Айгел инде безнең безне эфирга төшеп китә. Бу атнада вызов из уника тапшыруын мин алып бармыйм, минем хезмәттәшем Илдар Фазлиев алып бара. Шуңа күрә мин сезнең белән сюжетлар аша гына күрешермен. 18:30-да очрашырбыз сезнең белән һәм 20:30-да бүген. Менә дә язганнар, бик күңелле алып бардыгыз, рәхмәт сезгә, афәрин кызлар. Бик зур рәхмәт сезгә, безнең белән булганыгыз өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Шулай туры эфирлар күп булсын. Әйе. Сау булашабыз, сау булашабыз. Исән сау булыгыз яңа елларны. Яңа елларны матур иттереп, менә каршыларга язсын инде. Иң мөһиме менә бу елны бит инде барыбер пандемия дәвам итә, шулай бит әйтел. Иң мөһиме сакланыгыз, сакланыгыз, әйе, үзегезнең сәламәтлегегезне саклагыз һәм матур иттереп каршы алыгыз яңа елларны үзегезнең туганнарыгыз. Икенче яңа еллар, әйе, тынычрак булсын. Ул пандемиялар инде артка таба шигенсен, безнең тормышларыбыз җайлансын. Алла берсә. Алла берсә рәткә керсен. Әйе, иң мөһиме саулык, сәламәтлек. Һәм инде әлбәттә ТНБ каналында калыгыз, безнең тамашачыларыбыз булыгыз һәм без сезгә үзебезнең яңалыкларны җиткереп барырга тырышырбыз. Шулай бер-беребезне яратышып, бер-беребезгә рәхмәт әйтешеп яшәргәсен. Әйе. Һәм әлбәттә инде менә безнең мәгълүматларга килгәндә дә бит инде сюжетларыбызга килгәндә төп чыганак ул халык, ул безнең караучылар, төп чыганак сез безгә языгыз, безгә шалтыратыгыз, сезгезнең шатлыклы мизгелләрегез белән, проблемаларыгыз белән уртаклашыгыз. Без дә килеп төшереп китербез. Алла берсә әйт әгәр урындыкларыгыз ватылган чаклар булмадымы? Менә хәзер урындыклар ватылганча утырмый калыя. Саулашып тамашачылар белән юк, урындыклар ватылган чаклар булмады. Барысы да әйбәт. Безнең вакытыбыз сүндерәбез. Әйе. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока.